Татар халык әкияте Патша кияуе солдат. Бұрын заманда бір патшаның бик шибәр бір қызы болған ди. Қыз буйға жетіп, ирге шығарға әзірләнә башлаган ди. Тегенде монды ирге шығасы келмей қыздың. Хәбәр тарата бу. Кемдә кем минем тәнемдәге билгеләремне белә, мин шуңа чыгам ди. Бір кемдә бу эшкә керешә алмый. Керешер дә иде. Патша булдыра алмаганнарның башын кисә. Ә кыз урамга чыкмый, бикләнеп яши. Шул чак патша каласына бір солдат кайтып төшә. Солдат уйлый, үлсәм дә минем бер кемем юк, патша кызына өйләнеп булмасмы, ди. Бара бу патшага. Кызыңа өйләнергә телим, патша хәзрәтләре, ди. Патша әйтә, соң син егетем, аның тәнендә ни барын белерсеңме, ди. Белмәсәң башыңны чабып үздерәм, шарты шул, ди. Белермен, ди солдат. Син миңа 40 көн вакыт бир, 40 мең акча бир, киявең булгач акчаны кире кайтарырмын, ди. Солдатның кыйлыгына шок ката патша. 40 көн вакыт, 40 мең тәңке акча бирә. Солдат акчаны ала да чыгып китә. Шуннан соң тотына бу типтерергә. Ичмасам гомермендә бер күңел ачып калыйм, барбер үләсе, ди. Шәһәрдә моның сыйламаган кешесе калмый. Шулай йөри торгач, 20 көн үтеп китә, егетнең 20 мең акчасы кала. Хәзер солдат уйга кала. Яшисе килә бит. Тиктималга бердә үләсе килми. Хәйлә дә кыра алмады. Шулай бер бакчада кайгырып утырганда, моның янына бер бабай килә. Ап-ак сакаллы, бик матур бабай. Нигә булай уйга калдың, егет? Ди бу. Хәлем авыр, бабай, ди солдат. Я сөйлә. Нидән авыр, ди бабай. Егет сөйләп бирә моңа кайгысын. Бабай әйтә. Кайгырма, рәтләрбез. Мине тыңла син, ди. Шуннан соң бабай егетне үзе белән алып китә. Булар бик зур кибеткә керәләр дә, өстәл, урындык, шкаф кебек нәрсәләр сатып алалар. Бабай бу нәрсәләрне бер ат яллап төятә дә, каладан чыгып китәләр. Бара торгач барып керәләр булар кара урман эченә. Монда бер ялгыз йорт тора икән, йорт бабайныкы икән. Бабай ат хуҗасына әйтә: 15 көннән тагын килерсең, йөк булыр, ди. Атны озаткач, егет сорый: Ә без нишләрбез соң? Ди. Бабай әйтә: Мин скрипкачы, ди. Булышса безгә скрипка гына булышыр. Хәзер шуны ясыйбыз, ди. Тотыналар булар бик зур скрипка ясарга. Әлеге өстәл, шкафларны баталар да, 7 көн дигәндә бер скрипка әмәлиләр. Бабай егетне скрипканы боргаларга өйрәтә. Кирәк чакта скрипка бик шәп уйный. Кирәкмәгәндә уйнамый. 15 көн үтүгә, теге ат хуҗасы тагын килеп җитә. Бабай әйтә солдатка: Мин скрипканы тотып, урамда йөрермен, уйнатырмын. Патша кызы мине күрми калмас. Музыка ярата ул. Скрипкага күзе төшәр. Мин аңа 3 көнгә биреп торырмын. 4нче көнне син скрипканы эштән ватарсың, мин аны алып китәрмен. Кызның ниндилеген скрипка тишегеннән карарсың. Караны түз, тыныңны чыгарма, ди. Ярар, түзәрмен, ди солдат. Бабай солдатны скрипка эченә кертә дә, булар атны куалап калага кайталар. Бабай арбага баскан ки скрипканы сыздырта гына, солдат эчтә боргаланып ята. Скрипка шәп, дөньяда юк мондый скрипка. Халык җыела, гаҗәпләнмәгән кеше калмый. Бер заман скрипка тавышын патша кызы да ишетә. Ишетә дә кызыгып куя. Әтисенә әйтә: Алып бир әле шуны, ди, ялына. Патша хәзер скрипкачы бабайны чакырта. Скрипкаңны сатасыңмы? Ди. Юк, сатмыйм, ди бабай. Сатыла торган әйбер түгел ул. Булай булгач, патшаның үзенең дә аласы килә башлый кызыга. Скрипкаң хәтле алтын бирәм. Сат, кызым сорый, ди. Бабай әйтә: Сатуын бөтен дәүләтеңдәге алтынны бирсәң дә сатмыйм. Кызың сорагач, 3 көнгә бирермен. Уйнасын, юансын, ди. 3 көннән килеп алырмын, ди. Ризалашалар булар.
Хезмәтчеләр кыз бүлмәсенә скрипканы кертеп куялар. Кыз көне буе уйный, юана, кичен арып йокларга ята. Солдат моны скрипка тишегеннән күзәтә инде. Төнлә кыз бик шәпләп йокыга чумгач, чыга бу. Чыга да кызны уята. Кыз моны күргәч тир калтырый. Әдәмме син, җенме ди? Солдат әйтә: Мин әдәм дә түгел, җен дә түгел, мин Ходай йомышчысы, фәрештәмен ди. Ходай Тәгалә хәлеңне белергә җибәрде. Курыкма миннән ди. Шулай дигәч, кызга хәл керә, сөйләшә башлыйлар. Егет кызга бик тә гашыйк була инде. Таң алдыннан егет әйтә: Мин китәм инде, син йокла. Минем килүемне кемгә дә әйтмә. Ходай Тәгаләнең әмере шул, ди. Ярый, әйтмәмен. Сер итеп саклармын, ди кыз. Егет әйтә: Алайса син Аллага күрсәтү өчен миңа бүләк бирсәңче, юкса ышанмас ул, ди. Кыз моңа шиккән кул яулыгын бирә. Хушлашып, татлы йокыга чума. Егет балкон ишеге янындагы скрипка эченә кереп ята. Кыз берни сизми. Икенче көнне тагын шул хәл. Көне буе уйный да кыз, кичен арып йокларга ята. Төн уртасында тагын фәрештә уята. Сөешәләр, яратышалар булар. Китәр алдыннан фәрештә әйтә: Аллага күрсәтер өчен берәр нәрсәңне бирер идең, чибар кыз, юкса Алла ышанмас, ди. Кыз моңа исемле балдагын бирә. Егет кызның йокыга киткәнен генә көтә дә скрипканың эченә кереп ята. Өченче көнне дә солдат шулай итә. Бүләккә кызның ак перчаткасын ала. 3 көн эчендә кызны бөтенләй белә бу. Күпме сөйләшәләр, күпме серләшәләр бит, бушка булмый. Тегенең тәнендә нинди тамгалар барлыгын да белә солдат. Эш серләрен дә сораша. 4нче көнне кыз скрипка уйнарга тотынса, скрипка уйнамый. Ватылган. Ватылмаска солдат винтларны кирегә борып куйган була. Төш вакытында бабай килә. Патша әйтә: Бабай, рәхмәт ди. Кызым уйнады, бик юанды ди. Тик скрипкаң ватылды бит ди. Бабай гаҗәпләнгән була. Шулаймы ни? Бер дә ватылырлык түгел иде. 3000 алтын бирсәң төзәтер идем, ди. Патша 3000 алтынны бирә үзенә. Бабай скрипканы алып чыга да, ат яллап урманга элдертә. Урманга җиткәч, солдатны чакыра бу. Урманга җиткәч, солдатны чыгара бу. Солдат атка утырып, тиз генә калага кайта. Сөйләшенгән вакытның ахыргы көне бит. Солдат кичке 6-га патша янына килеп җитәргә тиеш. Барып керә бу туп-туры патша йортына. Патша сорый үзеннән: Я, егет, кызның тәнендә нинди тамгалар барын белдеңме? Белмәсәң башыңны кистерәм, ди. Белдем, патша хәзрәтләре, ди солдат. Кызыңның 3 төшендә 3000 бар. Берсе фәлән җирендә, икенчесе фәлән җирендә, өченчесе фәлән җирендә, ди. Егет шулай дип әйтеп салгач, патша әйтә: Дөрес, ди. Каян белдең аны, ди. Солдат әйтә: Мин синең кызың янында 3 көн 3 төн булдым, ди. Скрипка эчендә идем, ди. Ышанмасаң, менә кызыңның бүләкләре, ди. Шулай ди дә солдат кул яулыкны, балдакны, ак перчатканы патшага күрсәтә. Патша карый, кызны кылар. Янындагы вәзирләр дә раслый. Шуннан соң патша кызны чакырта да сорый: Бу солдатны таныйсыңмы? Ул синең янда 3 төн булдымы? Ди. Кыз әйтә: Таныйм, ди. Тик ул миңа: Мин фәрештә, Ходай йомышчысы, дип әйтте. Солдат түгел иш ул, ди. Кыз шулай дигәч, бар да көлешәләр. Шулай итеп, солдат патша кияве була. Зур итеп туй ясыйлар. Мәҗлескә алтын әтәч суялар. Туйларында мин дә булдым. Шәрәпне иләк белән ташыдылар. Сөлгеш белән ишерделәр.